Ишетәсеңме? Кыңгырау шыңлый. Дәрескә дәшә. Әйе, дустым, син тиздән мәктәпкә барырсың, ә мәктәптә күп вакыт кыңгырау тавышы ишетелә. Ул дәрескә чакыра һәм тәнәфескә озата. Ә бүген мин, Гөлфия апа, сине моңлы, шыңлы, күңелле әлифба дәресенә дәшәм һәм кечкенә генә үсми калган ң авазын, хәрефен өйрәнергә чакырам. Кая соң әле ул үзе? Монда качкан икән. Кара әле, ул чыннан да кечкенә, үсми калган. Ң хәрефенә башланган сүз юк. Шуңа күрә ул сүзләр эчендә генә яши. Әйдәле бу авазны әйтеп карыйк. Кечкенә генә ң авазы безнең кече телдән чыга. Әйдәле бергәләп. Ң. Әйе, ә менә нечкә сузыклар белән ул әз генә әле алдарак та әйтелә. Ң. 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 Афәрин, булдырасың. Әйдәле тагын бер тапкыр. Менә кыңгырау шикелле. Ң. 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 Әйе, ә хәзер әз генә алгарак. Ң. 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 Менә бит. Әле ң хәрефе кергән сүзләрне дә әйтеп карарбыз. Ә син аларны инде ишетеп тә беләсең. Таң. Тәңкә. Шаңгы. Сөңге. Бәрәңге. Булдырдың. Әйдәле хәзер җыр тыңлыйк, аннары кечкенә генә ң хәрефен язып карарбыз. Син мондамы? Өзең юлга чыккан чакта, алдым төрлесен. Иске букча узын тояк, дусның кадерлесен. Авыр хәлгә төшкәндә дә, йөрмәсең ярдәм сорап, яныңдагы дустың булса, үзеңнән дә яхшырак. Авыр хәлгә төшкәндә дә, йөрмәсең ярдәм сорап, яныңдагы дустың булса, үзеңнән дә яхшырак. Әйдә киттек! Икеңең булган чакта, озын юллар кыскара, җиңеләя авыр йөкләр, аяклар били ара. Авыр хәлгә төшкәндә дә, йөрмәсең ярдәм сорап, яныңдагы дустың булса, үзеңнән дә яхшырак. Авыр хәлгә төшкәндә дә, йөрмәсең ярдәм сорап, яныңдагы дустың булса, үзеңнән дә яхшырак. Дусларың күп булса, күп түгел, шәп булсын. Шулай шул. Авыр хәлгә төшкәндә дә йөрмәсең ярдәм сорап. Яныңдагы дустың булса, үзеңнән дә яхшырак. Каяле, никадәр сүз ишеттең монда? Кайсы сүзләрдә ң яшеренгән икән? Ң хәрефенең язылышы н хәрефенә охшаган. Әмма ул кечкенә генә, хәтерлисең бит? Һәм аның койрыгы бар, үзе кебек кечкенә. Әйдәле без аны язып карыйк. Иң беренче басма хәреф. Күрәсеңме, басып тора. Әйдәле, бер сызыкны аска төшерәбез, урта сызыкны сызып куябыз, тагын бер сызыкны китереп сызабыз. Һәм онытма, койрыгы бар бит аның кечкенә. Менә шулай шыңлап төшеп китте, карале. Әйдәле язма хәрефкә күчтек. Монсы әз генә авышкан. Әйдәле сызыкны төшерәбез. Әйе, кире күтәреп уртадан сызык сызабыз, дөрес. Тагын әз генә өскә менәбез туры сызыкка. Аска таба төшәбез. Хәзер әз генә кечкенә генә ыргакны күтәрәбез дә
asqa taба төшіп кетіп, бір кішкенегіне құйрық ясап қоябыз һәм аны үскә күтәреп қоябыз. Менә шундай кішкенегіне үтер кебек, шундай кішкене құйрығы бар аның. Менә шулай ул шыңғылдап тора. Ат деген сөз болмай, таң деген сөз була. Чөнки ң хәрефе баш хәрефсез була. Достым, син ң авазын ишеттең, хәрефен дә язып карадың, җырлар тыңладың, бүген шигырь дә укыдың. Хәзер инде саубуллашыйк, мин сине киләсе дәресләрдә көтеп калам. Син бик булдырасың. Уңган син. Күрешербез, достым. Сәлем, дуслар. Сәлем. Безгә лайклар куеп барасызмы? Безнең каналны күзәтәсезме? Күзәтәсез икән, димәк, сезгә бер табышмак. Кызым, син дә тыңла. Чаңгыда бар, тауда юк. Яңада бар, искедә юк. Бик сәйер хәреф. Артта бар, уртада бар, алда юк. Нинди хәреф ул? Син беләсеңме? Мин беләм. Нинди хәреф инде ул? Әйт әле. Минем белән мәктәп уйнасаң әйтәм. Юк инде. 11 ел уйнап чыктым инде мин ул мәктәпне. Ярар инде, ярар. Синең өчен генә уйныйм, кызым. Мин укытучы Зөбәйдә Алмазовна булам. А син укучы Гәрәй. Сагындырган икән мәктәп формалары. Укытучы апа, без дәрескә әзер. Бигемотов монда. Мәшекәй монда. Монда. Аюпов монда. Монда. Окыйсына килми. Гәрәй, шаярмагыз. Гафу итегез. Зөбәйдә Алмазовна, кайсы хәрефтән башлыйбыз? Гәрәй, укытучыны бүлдермәгез. Яле Гәрәй, бу нәрсәле? Зөбәйдә Алмазовна, бу әфлисон. Дөрес. Монсы дөрес. Бу нәрсә? Бака. Әнә бит. Бак ди. Менә монсы нәрсә? Монсы җил бит инде, укытучы апа. Битерегез тизрәк, өшим. Монсы кызым яшенле яңгыр. Битер инде тизрәк, битер. Бу җиләкле җәй булырга тиеш иде. Битер тизрәк. Бу нәрсә булырга тиешсең? Җиләкле җәй булырга тиеш идеме? Җиләкле җәй, кил безгә. Монсы тагыда салкынрак. Шоңгы кирәкме, безгә җәй кирәк. Ура, бүтән мәктәп Уйнамыйбыз, борчылма, Зөбәйдә Алмазовна. Теге тапажмакны таң кабатлары. Хәзер. Чаңгыда бар, тауда юк. Яңада бар, искедә юк. Сәйер хәреф. Артта бар, уртада бар, алда юк. Тукта. Шоңгым, яңгыр, кыңгырау. Бу сүзләрдә сәйер хәреф бар. Алар белмиләр әйме? Әйе. Чынлап та, ң хәрефе бит ул. Ң. Әйтеп кара әле. Ң. Әфәрин, дөрес. Бака, ой, ң. Бака орыннан ң чыкты. Көтем, бірсі дә білмей, инде үпкелеп китмәкче идем. Алай итмә инде. Минем әти синең турында табышмак белә. Сөйлә әле. Чаңгыда бар, тауда юк. Яңада бар, искедә юк. Сәйер хәреф. Артта бар, уртада бар, алда юк. Шәп,
Lekin min sayır tugil, o'zinchalikli harf. Әйе, шул әле койрыгыңда бар. Tabışmakni bilganingiz uchun men sizga tamli kuchtanesh berem. Kuchtanesh yaratamiz biz. Әйе. Oh! О, Nerse bu? туңдырма. Deriz hemanda da ŋ harfi var. Nek ortasında. Rahmet sana ŋ harfi. Mındı yumart harf bulgan yok idi. Bizning alifbada. Dostlar. Туңдырма ашыйсыңыз келсе, bizning kanalga yazılığız. Дуслар, лайклар қойыңыз. Ko'ngilli Alifba kanalına yazılığız. Kamine. Seninki temdirek mi? Meniki mi kara? Неке тумырак? Yok meniki temdirek. Я, менеке. Göreydik şimdi ben aşamayla.